Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Барча мата Аллаһ Тәгалә булса иде, барча гамәлләребезне Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылса иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, хөрмәтле райондашлар, мөселман кардәшләребез. Менә белгәнегезчә инде, э, күпләр инде әлбәттә ишеткәндер, бәлки ишетмәгәннәр дә бардыр әле. Менә безнең инде Теләченең мәчетендә матур итеп ремонт эшләре башлап җибәрдек. Менә шушы бөтен районыбыз белән дип әйтәм, районыбызның халкы белән, әйе, сезнең ярдәмнәр белән, менә иганәчеләрнең ярдәмнәре белән шундый матур гына хезмәтләребез башланып китте. Әлхәмдүлилләһ, район җитәкчелеге дә бик җылы теләктәшлектә бу гамәлдә, Нәҗип Нәкыйпович та бик ярдәм итә һәм башкалар да инде әлбәттә. Менә әлхәмдүлилләһ, без инде хәзер мәчетебезнең кырыенда дип әйтик инде, отмостканы эшләп чыктык. Хәзер инде Алла бирсә, аны матур итеп менә тышлау проектында бара эшләребез. Шушы төзүчеләр, эшләүчеләр инде кайтып, карап, киңәшләрен биреп, киңәшләшеп инде бу мәсьәлә инде хәзер менә билгеле бер ноктага килеп җитәргә җыена. Аннан соң инде матур итеп мәчетебезне тышларга, аннан соң инде эчке якта да матурларга. Менә шушындый ниятләребез. Бер генә эштә инде безнең мәчетебез бит инде 97 нче елда үз ишекләрен ачып хезмәт итә. Һәм, әлхәмдүлилләһ, бүгенгә кадәр анда биш вакыт намаз да укыла, бөтен гамәлләр дә үтәлә. Һәм районыбыз өчен бик кирәкле, барыбыз өчен дә бик кирәкле булган бина булып тора. Менә шуңа күрә инде сезне дә шушы изге эштә катнашырга чакырам. Әйе, Аллаһ Субхана Тәгалә шушы эшләрдә катнашучыларга, шушы эшләргә өлеш кертүчеләргә әҗер-савапларын насыйп әйләсен. Инде шушы мәчетебезнең 25 еллыгын чын сөенеч белән Аллаһ Тәгаләнең риза булган, Аллаһ Тәгаләнең йортын күркәмләгән матур халәтендә инде бергәләп каршы алырга, куанырга, алдагы көннәрдә инде Аллаһның рәхмәтендә, гамәл-гыйбадәттә булырга барыбызга да насыйп булса иде.